Мәселен, бүгінгі шығарылышта Қозанда матурлық үшін қойылған ливневкалар Олимпиада жеңушілеріне кетчуп һәм полиция қызметкерлерінен туған күнге күтілмеген бүлек әхәзір тылырақ. Қозанда екі түп проблема бар, ол қор һәм яңғыр. Язға көшкен вақытта қор үйімдерін қойырға білмеші телмірселер. Жайға шыққаш, әрбір күшлі яңғыр біріншісі кебек қабыл етіле, һәм ливневкалар шундай, ну, на этом наши полномочия, все. Һәм социаль шелтерлерде Қозан түркімнәріне бәйле. Бұл яңғыр яуып кеткеннен соң, анда контент үшін бұршыласы юқ енді, бір 2 күнге материал әйленіп шыға жеткен бұршылып тұрасы юқ ол мәселеге бәйле. Һәм бұл бетінде шундай зор проблема, ярар мен юрейменді, мен рәхат яңғыр яуғанда, шулай тізден, я билден яңғыр суны йырып шулай барам, мен рәхат, көңілі. Кімдерніңдір машинасына зиян келе, кімдердір туқталышларда автобусқа отырып кете алмайшы сағатлар бойы басып тұралар. Кімдергедір солқын тиіп бекнаға орай башларға мүмкіндер. Нешік хал етіп боласың? Менің башыма ең бірінші келген ақыллы фикір ол петиция yazырға деген. Мен қызығышыңына кіріп қарадым, әнді петиция бар екенінде, һәм ол петиция 2015 жылда yazылған, оңа 2600 кіші қол қойған, демек 6 ел енді өткен. 6 ел халық қышқыра, кире, гайдегіз олыстырғызын деп, ал хаван өзгерішсіз тұра. Ну, еш оқшада ғана төгілдір бетінде, оқша Қозанда жетерліктір бетінде ол. Бәлки мен аңламаймдыр һәм бұл шул қадар қотлаулы процесстір шәһәрдегі ливневкаларны алыштырыр үшін бүтін онда жер асты әйберлерін астын үске кетіріп отырға керектір. Бүтін әйберні қозғатырға керектір. Һәм машиналар юлда тынышлап йөри алмай башлаячактыр. Но алайса әкренләп башлара керектер инде кичкенә урамнардан шундай вак-вак адымнар белән. Ну мин аңламыйм просто буны. Менә мине караучы кешеләр сез бит инде акыллырак бит инде, явно миннән акыллырак бит инде. Менә сез әйтегез әле, ничек хәл итеп була бу әйберне? Ну булай ярамый бит инде, нәрсәдер үзгәртергә кирәк, ничектер. Ие. Шулай. Хәзер менә булай эшләргә ярамый сәхифәсеннән бір хәбәр. Қозанда коллективная урамындағы бір йорт қаршында бір бабай шешеклер өстіріп, матур етіп тәрбиелеп тұтқан территориядан шунда өтіп барушы бір ғаилә ағзалары шешеклерні юлқып кеткеннер. Сіз аны видеода көре аласыз. Бұл видеоны әлігі бабайның қызы в Казани поймут ВКонтакте түркіміне орнаштырған, һәм оның сөзлерінше бабайның бекні кәйфі түшкен, мұнан соң һәм көңілі қайтқан. Бұл шул қадар соңында қой бір кішілер комментарийларда язалар. Менде менә шундай шешек үсентілері бар. Әйдәгіз жиылабыз да бабайға утыртып кетәбіз матур яңа шешеклер деп. Бұл шул қадар матур, әмма тек біз сөйлей башладық нашар хабардан. Менә шундай кішілер. Сүзде yok матурлыққа бүтін кішінде көзе түшә. Тек әгәр дә сеңа шешеклер керек икән, сатып ал шешекләрне. Акчаң юк икән, болынға шығып жый йолқып алырга дигән сүз түгел. Әлбәттә монда нотук укырга булыр иде инде, ярам, яла ишәргә дип тик беләсезме, мин сезгә нәрсә әйтәм. Кем менә шулай башкалар тырышып үстергән чәчәкләрне йолкып аларның хезмәтен хөрмәт итмичә мәсхәрәләп йөри, аларга җәһәннәмдә әзерләнгән Казанда температура башкаларныкына караганда 3 градуска югарырак булачак, мен моны үзем контроль итәм. Менә бездә ичмасам бүлекләр бирә беләләр инде. Хәтерләсәгез, күптән түгел ел укытучысы бәйгесендә җиңү яулаган яшь укытучыга икона бүләк иткәннәр иде. Хәзер дә ул планканы төшермиләр. Һәм мәктәп олимпиадасының Россия этабында җиңү яулаган Киров өлкәсе укучыларына кетчуп, майонез һәм 4 сыр соусы бүләк иткәннәр. Әлеге 19 укучыны шәһәр администрациясына чакырганнар, кулларын кысып кытлап, грамота тапшырганнар һәм бүләккә менә шундый шәп әйберләр. Но миңа калса аша ул кадәр начар бүләк түгел ул. Аннары мин шундый бер закон чалык та күрәм менә алдагы иконага бәйле. Башта бит инде халыкның иманын ныгытырга кирәк, рухи кыйммәтләр тәрбияләргә кирәк. Шуңа күрә рәхим итеп мәсиңа икона. Әзрәк кенә моның иманы ныгыды, хәзер ашата башласан да була инде. Шуңа күрә кетчуп, майонез һәм әзрәк кенә шундый лакшери берне сизеп алсаңга, аңа 4 сыр соусы ярар булды. Әкренләп аннары киндерә башларлар халыкны. Шулай бара-бара, бәлки бу инде әзрәк мөстәкыйлькә иреште дип, бәлки акча да бирә башларлар дип түгел түгел.
Бразилияда 18 яшьлек егетне полиция хезмәткәрләре туган көне белән кутлаганнар. Менә шулай өендә иртә белән тыныч кына утырган ул, аның ишегенә шакыганнар. Ачып карасан да полиция хезмәткәрләре кулларында торт һәм эчемлекләр. Егет аларны керткән инде. Алар кергәннәр, туган көне белән кутлаганнар һәм егет торт ашаган арада алар аңа туган көне белән кутлап җыр-җырлаганнар. Һәм шуннан соң егетне кулга алганнар. Эш нәрсәдә егет күптән түгел генә кибеттән әйберләр урлаган була. Бразилия законнары буенча 18 яше тулмаган кешене полиция хезмәткәрләре кулга ала алмыйлар, андый хокуклары юк. Һәм алар менә көткәннәр инде 18 яше тулганын, һәм бу шулкадәр матур, мөлаим егет карышмаганда инде ничек инде карышасың, син туган көне белән кутлап килгәннәр бит инде торт күтәреп. Кыскасы, сезнең барыгызга да менә шундый туган көндә көтелмәгән бүләкләр телим. Польшада бер ират кибеттән 591 лотерея билетын урлаган һәм шулай өенә кайтып, нәтиҗәләрен күрер өчен кырып бетергәннән соң аңлаган, бу билетларның берсе дә бүләкле түгел, ягъни выигрышный түгел. Әлеге иратны инде камералардан тапканнар һәм аңа җинаять эше кузгатылачак. Хәзер безнең җыр беләсезме, нинди җыр мәңге башыгызга килмәячәк. Мин ничә чыгарылыш буе заманча бүгенге көн җырлары турында сөйләп килдем дә. Хәзер безнең минем менә кәеф шундый ничәтәс инде Айдар Фәйзрахмановның Аулак өй җыры вайбын тотам мин хәзер. Шуңа күрә аеруча хәзер Сабан туйлары вакытында миңа калса искиткеч туры килә торган җыр. Тыңлагыз, яңадан кайтып фикерләрегезне языгыз дип әйтим. Мин ничек бу җырга карата начар фикер була алам, мин башыма килми. Үзегез нәрсәләр тыңладыгыз, нәрсәләр тыңларга тәкъдим итәсез, Сабан туйларда нишләячәксез һәм нишләдегез, бөтенесен языгыз. Шуның белән шул, сезнең белән гүзәл иде, сау булыгыз. Allah'ıga yirməgən qız yegil könlün yollamır. Taralanın aruranğa fayda bugün Allah'ı Allah'ıyla tuğan suyuq ömürlük ul Allah'ı Sağınıp seni iska ala bir babay Allah'ı Yaşlıkның en güzel çağı bulur iste qalğanı Allah'ı Allah